Тормышта сирәк кенә очрый торган, ләкин шулай да очрый торган бер күренеш турында. Очраттым мин бер гүзәлне яшьлегемнең таңында. Таныштык без ипподромда, атта йөргән чагында. Андый гүзәл кызлары юктыр бөтен дөнья йөзендә. Бер күрүдә гашыйк булдым, сизми калдым үземдә. Буе кара толымнары башымны әйләндерде. Серле сихри карашлары телемне бәйләндерде. Бар яктан да килгән бәгърем, шушы бәхет түгелме? Тик бер нәрсә генә һаман тырнап тора күңелне. Аяклары кәкре, аяклары кәкре, аяклары кәкре, аяклары кәкре. Дуслар белән таныштырдым бер туган көн кичендә. Барсының күңелен яулады 15 минут эчендә. Иң якын дустым котылады, шәп кыз тапкансың диде. Ләкин бер ягы булмаса яхшырак булыр иде. Аяклары кәкре, аяклары кәкре, аяклары кәкре, аяклары кәкре. Әй Ходаем, нигә шулай кешеләрдән көләсең? Нигә шундый матур кызга кәкре аяк биргәнсең? Ике ярда басып калдым, әйтерсең ялгыз маяк. Бер ярда серле гүзәллек, бер ярда кәкре аяк. Аяклары кәкре, аяклары кәкре, аяклары кәкре, аяклары кәкре, аяклары кәкре, аяклары кәкре. Шулай.